Хәерле көн, Татарстан! Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар! Бүген 30 ноябрь, көзнең соңгы көне, сишәмбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Ә инде бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кереп калган, алдагы минутта шул турыда кыскача булыр. 1993 елның 30 ноябрендә ике башлы бөркет сурәтләнгән Россия гербы кабул ителә. Дәүләт ярлыгы игелек һәм явызлык, яктылык һәм томаналык булуын, Ватан сагында торуны символлаштыра. Бүген халыкара информацияне саклау көне. 1988 елдан алып үткәрелә торган көннең максаты һәрбер кулланучының компьютерларда сакланган мәгълүматлар өчен тулысы белән үзе җаваплы икәнен искә төшерү. Бүген халыкара өй хайваннарын саклау көне. Россиядә 2000 нче елдан алып үткәрелә торган бәйрәмнең максаты өй хайваннарына игътибарны арттыру һәм аларга карата мәрхәмәтлерәк булу. Тапшыруыбызны язучы Рабит Батулла дәвам итә. Ул 30 елларда һәлак булган татар язучылары турында сөйләп китер. Исән саулармысыз, хөрмәтле туганнар! Менә без тагын очраштык. Без Татар йөзе дигән тапшыруыбызны дәвам итәбез. Менә бу Совет Татарстаны язучылары дигән китап. Монда бик күп язучыларның һәлакәте турында сүз бара. 37 нче, 38 нче, 30 нчы елларда һәлак булган язучылар, татар язучылары. Сугышта һәлак булган, сугышта катнашмаган татар язучысы булмый. Гомәр Гали. Гомәр Гали 0 елны туган, 54 нче елны төрмәдә үлә. Ике тапкыр алалар аны. Бер гаепсезгә Гомәр Гали бик әче тәнкыйтьче була, тугры тәнкыйтьче була. Дошманнары күп булгандыр, күрәсең. Аны име бандитлар белән бергә җабалар һәм бер криминал авторитет аны балта чабып, башына балта чабып һәлак итә. Аның хатыны Хәрирә ханым да төрмәдә утыра. Бик озак еллар төрмәдә утырып, ике аяксыз кайта. Мин аның белән күрешеп сөйләштем. Ул да репрессия корбаны. Махмуд Галәү 38 елны атып үтерелә. Романчы. Берничә роман калдырган кеше. Мәхмүт Галәү дә нахак утыра, әләкләү буенча утыра төрмәдә. Һәм аның башына җитәләр 38 нче елда. Мансур Гаяз дигән язучы сугышта һәлак була 43 нче елда. Шулай иттереп, име бик күп инде Муса Җәлилне, монда Муса Җәлил дә бар. Салих Батталның туганы, туганы да бар. Теге башын балта белән чабып үтерәләр аның энесен. Муса Җәлил дә имперский судта аңа башын чабып өзәргә боерыла. Менә шулай иттереп, бөтенесен дә санап торып булмый инде. Инде Тинчурин монда име, фаҗигале язмыш белән үлә. Такташның хәле дә чынлыкта бик фаҗигале була. Аны төрмәгә алмыйлар, ләкин ул 30 яшьтә үлеп котыла. 30 яшьтә. Әгәр дә ул инде 37 нче елга килеп җиткән булса, мин Такташны күз алдына китерә алмас идем. Аның дошманнары бик күп, чөнки ул бик популяр шагыйрь буларак. Нәкый Исәнбәт, Гадел Кутуйлар бик популяр балалар. Аларның дошманнары күп. Алар барысын да төрмәгә ябалар. Гадел Кутуй да төрмәдә утыра. Нәкый Исәнбәт тә төрмәдә утыра. Гадел Кутуй инде чыдый алмагач, име гариза биреп, биреп сугышка китә, шунда һәлак булып кала, Польша җире ндә ята ул име. Менә шушындый фаҗигале язмышлар. Инде Аллам сакласын, киләчәктә илгә мондый афәт килә күрмәсен иде. Дип без тапшыруыбызны тәмамлыйбыз. Исән сау калыгыз. Республикабызның Диния нәзарәте берсеннән-берсе матур проектларны тормышка ашырып кына тора. Яшь килен белем бирү проекты дисеңме, татар телен өйрәнү курслары булсынмы, аларның һәрберсе мавыктыргыч һәм файдалы. Инде киләсе елга да максатларын билгеләп, яңа проектлар өстендә эшли башлаганнар алар. Һәм аларның кайберәүләре белән Диния нәзарәтенең социаль бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимирова таныштырып китер. Бүген ул студиябезнең кунагы. Хәерле көн, исәнмесез, Айгөл ханым. Хәерле көн, хәерле көн. Э, татар мөселман гаиләләрен ныгыту максатыннан башлап җибәргән идегез яшь э, килен дигән проектны һәм менә бу шушы көндә ул тәмамланырга тора шушы арада. Э, татар гаиләсе ул нинди? Менә бу никах нинди роль уйный? Нәрсәләр турында сөйлисез менә бу проектта? Әйе, менә вакытның агышы, әйеме, әле кайчан гына сезнең белән студиядә шушы проектлар турында сөйләшеп, менә башлыйбыз дип утырган идек. Инде хәзер менә чыннан да бу атнада без Яшь килен проектын инде йомгаклыйбыз. Гаилә инде ул үзе бер матур дөнья һәм Аллаһ Тәгаләнең сынавы. Шуңа күрә без менә Ике-өч ел элек шушы проектны уйлап тапкан идек. Матур кызларыбызны, яшь кызларыбызны гаилә тормышына әзерләргә, аларга гаиләнең асылын, шәригатьчә асылын һәм бу дөньяда гаиләне ничек итеп корырга, төзергә, ничек итеп үз-үзеңне саклап калырга, ничек гаиләне саклап калырга һәм менә инде ябылабыз. Әлбәттә, бик матур проект, үзебез дә яратабыз, чөнки татар традициясе булсынмы, әбиләребезнең элеккеге вакыттан алып, менә инде бүгенге көнгә кадәр килгән кайбер сөннәт гамәлләре булсынмы, барысы хакында да сөйләшәбез. Һәм инде, әлбәттә, шәригать ягыннан да без бу сорауларны бик нык яктыртырга тырышабыз, чөнки Аллаһ каршында җавап бирәсебез бар. Әйе, менә бу кыз озату, бәби чәе, бишек җыры кебек, бу инде безгә таныш әйберләр кебек. Мәхәр дигән әйберләрне аңлатасызмы? Аңлатабыз, әйе, Кызлар нәрсәләр аңлатабыз. сорыйлар, киленнәр, яшь кәләшләр? Хәзерге заманда инде төрлесе бар. Машина сораганы бар, фатир сораганы бар, гади генә балдакка риза булып чыкканнары да бар. Ләкин мәһердә түгел Эш. никахның асылы, эш анда гына түгел, эш мөнәсәбәтләрдә, эш бер-береңне аңлап, санлап, яратып, Аллаһ ризалыгы өчен шушы гаиләне таркатмаска тырышып яшәүдә инде. Ә менә бу яшь гаиләләр никах килешү төзәл никахка кергәндә төзиләрме? Андый тәҗрибә бармы? Без бу хакта аларга сөйлибез. Чыннан да никах килешүе ул бар, ул законлы, аны эшләргә мөмкин. Ләкин безнең инде татарның менталитеты шундый бит, ничек инде ышаныч белдерергә кирәк, ышанып кияүгә чыгарга кирәк дигән безнең менталитетта, каныбызда, кан тамырларыбызда утыра ул. Ләкин менә барыбер без аның юридик яктан да, шәригать ягыннан да һәрбер үзенчәлеген аңлатабыз, моны кулланырга мөмкин булуы турында сөйлибез. Ә инде аны куллану һәрбер киленебезнең, һәрбер яшь кызыбызның үз кулында. Төзергә мөмкин, сөйләшергә мөмкин, башкача юнәлештә дә эшне алып барырга мөмкин, дип аларга, әлбәттә, сөйлибез. Балалар тәрбияләгәндә белем бирәсезме бу өлкәдә аларга? Әйе, инде традицияләребезгә кереп китәбез. Ничек итеп менә әбиләребез бала тугач нинди гамәлләр башкарганнар һәм шушы гамәлләрнең элек-элек шәригатьтә, сөннәттә килгән гамәлләр белән охшаш булганлыгына исләребез китеп, алар белән сөйләшәбез. Чыннан да бик кызыклы очрашуыбыз, мин әйтер идем, хәтта иң кызыклы очрашуларыбызның берсе. Чөнки, беренчедән, без тарихыбызны барлыйбыз, икенчедән, алар хакында яшьләребезгә сөйлибез һәм өченчедән, без алардан сорыйбыз, менә шушы традицияләрне, шушы йолаларыбызны саклагыз, югалтмагыз, үзегезнең киләчәк буыннарыгызга сөйләгез, диеп. Безнең максатыбыз инде шушы тарихны киләсе буыннарга ирештерү һәм югалтмау. Бу проект ике форматта бара, онлайн һәм офлайн. Әйе, әйе. Безнең хәтта менә бу инде илдә килеп туган вәзгыять белән дә бәйләнешле булгандыр, безнең онлайн форматта шөгыльләнүче кызларыбыз күбрәк тә булды бу юлы. 25 кыз офлайн. Йөрделәр, проектта катнаштылар, ә кырыктан артыгы онлайн, ягъни төрле регионнардан, төрле төбәкләрдән Рәсәебезнең һәм хәтта Казан шәһәрендә яшәүче кызларыбыз да төрле сәбәпләр аркасында шушы онлайн форматны сайлап алдылар. Һәм, миңа калса, алар һич кенә дә оттырмадылар, чөнки һәрбер Очрашу, хәзер бит инде безнең социаль челтәрләрдә нәрсә генә эшләп булмый, алар аны турыдан-туры карап бардылар, без аларга шундый мөмкинлек бирдек. Бары тик җанлы очрашуларга гына бик чыга алмадылар. Һәрбер дәрес шулай ук безнең Инстаграм челтәрендә дә, Телеграм каналларында да аларга тапшырылып барды, һәрберсенең танышу мөмкинлеге булды. Спикерларыгыз да зыялы кешеләр, барысы да шундый остазлар, тәҗрибәле кешеләр сайлап алгансыз. Әйе, әйе, алар да шулай тикшерелгән, үзебез ышанган һәм тормыш тәҗрибәсе булган, чөнки бу безнең өчен бик мөһим. Гыйлем бирү генә түгел, ә үзеңнең тормыш тәҗрибәңнән чыгып, гамәли гыйлемне дә бирү бик мөһим бүгенге көндә. Татар телен өйрәнү курслары, бу тагын сезнең бер проектыгыз, күләмле, матур проект. Ярты ел дәвам итә әлеге проектыгыз. Һәм шунысы да кызыклы, сез теге язу, сызу белән генә, хәреф өйрәнү белән генә чикләнеп калмыйсыз. Мәдәниятен өйрәтәсез халкыбызныкы һәм күп-күп башка мәсьәләләргә дә тукталып китәсез. Бу ни өчен мөһим? Әйе, татар телен, сез әйткәнчә, грамматик яктан гына, яисә сүз байлыгын арттыру юнәлешендә генә без өйрәтсәк, ул онытылыр иде. Ә монда элеккедән килгән гадәтләр, безнең ислам тарихыбыз, татар халкыбызның нинди гасырларга сузылган тарихы, ул менә шушы телне өйрәнергә, мөхит тудырырга, мотивация, хәзер шундый сүз кулланабыз бит инде, шушы мотивацияне булдырырга ярдәм итә. Һәм менә чыннан да, Гамәли дәрестә татар телен өйрәнү ул күпкә кадерлерәк була башлый. Телгә мөнәсәбәт үзгәрә, үзенең татар икәнен белеп һәм Татарстан җөмһүриятендә яшәгәнен аңлап, әгәр дә ул башка милләт кешесе була икән, чөнки алар арасында бит башка милләт вәкилләре дә бар, бу алар өчен чыннан да бик зур стимул. Монда инде менә төрле яктан тел өйрәнүгә юл ачыла алар өчен. Әйе, менә шунысында төрле милләт дидегез һәм төрле яшь кешеләре җыелган. 80 яшькә кадәр кешеләр укыйлар икән. Мин кызыксынган идем. Кемнәр сезгә курсантларыгыз кем диеп. Без инде шул хәл кызык. Чыннан да үзебез дә кайвакытта сокланып та куябыз, аптырап та калабыз. Эх, без әйтәбез, карагыз, нинди тормыш тәме бар халыкта, әй бит, алар менә өйрәнәләр, алар омтылалар, алар шуңа укыйбыз дип өйдән чыгып та китәләр бит әле, әле онлайн форматтан кала. Өйдән чыгарга кирәк, юлыңны җайларга кирәк. Шулай бит, шуңа күрә сокланырга кирәк. Айгөл ханым, киләсе ел безнең өчен бигрәк тә истәлекле, ислам динен кабул итүгә 1100 ел була һәм инде күләмле чаралар булыр дип көтелә. Ә Диния нәзарәте инде быел ук әзерләнә башлаган. Әйе, бик зур чара, бик зур истәлекле, бик мөһим дата, ул да булса, Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. 1100, Эльза! Һәм менә шушы датаны инде без нәкъ шушы 2022 ел тугач кына түгел, ә алданрак искә төшерү максатыннан, шушы датаны әкрен-әкрен халыкка ирештереп, Инде 22 нче елда тагын да зуррак проектларны тормышка ашыру максатыннан шушы режим буенча без эшли башладык февраль аеннан. Нинди чара булмасын, 1100 еллыкны искә алдык. Әле менә бүген без тәмамлыйбыз Ислам беренче адымнар мәктәбен. Әле анда да менә үземә планлаштырып куйдым. Менә сез, хөрмәтле укучыларыбыз, 1100 ел элек рәсми рәвештә кабул ителгән ислам динен өйрәндегез бит безнең курсларыбызда дип әйтергә. Һәм менә Иң матур проектларыбызның берсе киләсе елга, ул да булса документаль нәфис фильм. Ибн Фадланның Болгар җирлегенә килгәч язган язмалары буенча бүгенге көндә фильм әзерләнә, без аны бик дулкынлану белән көтеп торабыз. Һәм Казан басмасы Коръәннең бүгенге көндә шрифт буларак компьютерга җайлаштырылды. Һәм менә шушы шрифт буенча безнең Казан басмасы Коръәнне яңадан бастыру мөмкинлегебез барлыкка киләчәк. Һәм бу инде менә кулга алып карагач, кәгазь битендә карасаң, шулкадәр укырга җайлы шрифт булачак, иншалла, без аны да көтеп торабыз. Һәм менә бик матур чара, Балтач мөхтәсибәте моны уйлап чыгарды. Паркта алар 1100 агач утыртырга ниятләгәннәр. Һәм без инде өметләнәбез, әлеге проектны, әлеге акцияне башка районнарда, Безнең республикада, бәлки республикадан читтәге төбәкләрдә дәвам итәрләр һәм менә карагыз, бу шулкадәр зур тәрбия чарасы, ягъни ниндидер формаль рәвештә генә 1100 еллыкка багышлап дип түгел, ә менә халык күрсен өчен, яшьләребез белсен өчен һәм менә шушы агачларның ничек итеп үскәнен берничә йөздән, 100 елдан соң Ничә күреп буынга торсыннар бу өчен. киләчәк. Әйе, бу инде бик зур тәрбия бүгенге көндә безнең халык өчен, яшьләребез өчен. Өметләнеп көтәбез һәм менә безнең бик тә зур бер проектыбыз бар бит инде, Мөселман яшьләре форумы. Бөтен Рәсәй буенча без яшьләрне җыябыз. Бу ел, иншалла, җәй көне без шушы ислам тарихы ничек булган, рәсми рәвештә ислам динен кабул иткәнче бит инде бездә намазлар укылган, безнең мәчетләребез булган. Менә шул хакта сөйләп һәм ул ни дәрәҗәдә үскән, ничек камилләшкән һәм без бүгенге көндә шушы тарихка нинди мөнәсәбәт белдерергә тиеш. Без аның белән горурланырга тиеш. Менә шушы хакта сөйлисебез, ирештерәсебез килә. Инде Аллаһ Тәгалә хәерле гомерләр бирсен Әйе, һәммәбезгә дә. шулай булсын, шулай булсын. Барлык планнарыгыз да тормышка ашсын, Әйе, күркәм әйе. эшләрегез дәвам итсен шулай. Бүгенге шушындый урамда яңгырлы көн булса да Яңгырлы килеп, көн. әйе, кәефебезне күтәргәнегез өчен, проектлар турында сөйләгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Кабатлап әйтәм, уңышлар гына телибез. Һәрвакытта сез безнең кадерле, яратып көтә торган кунагыбыз. Рәхмәт, үзегезгә бик зур рәхмәт. Исән-сау очрашулар насыйп булсын. Шулай булсын. Ә инде без тапшыруыбызны телевидение фондындагы язма белән тәмамлыйбыз. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Һәр көнегезне матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Свечу надежды хочешь погасить, но без тебя я не сумею жить. Я засыпаю с мыслью о тебе, я просыпаюсь с мыслью о тебе. Приди, вернись, сквозь радость и обиды я так хочу тебя увидеть. Алмаштырмый хатка язган сүзләр, Алмаштырмый сине бу рәсем. Белмим инде йөрәк ничек түзәр, Бик күрәсем килә, күрәсем. Белмим инде йөрәк ничек түзәр, Бик күрәсем килә, күрәсем.